Баршагызга да кайнар сәлем. Кайнар сәлем барыгызга да, ниһаят бал сәләнке хит парады башлады. Без бу тапшыруны бик көттек, шулаймы? Сез көттегезме? Алар да көткәннәрдер, Ясмина, һичшиксез көткәннәрдер. Бүген бездә нинди тема бар Булат абый? Бүген бездә без нәни җырчыларыбызның яраткан киемнәрен барлап алырбыз. ТМТV каналымнан аерылмагыз. Сезнең белән мин Наилә Славина. Мин Байбулат. Һәм мин Ясмина Гарипова. Шулай итеп, башлыйбыз. Башта хит парадтан төшеп калган җырчыны әйтеп китербез. Азалия Гыйләҗева. Уңышлар телибез сиңа. Да-да-да-дан, шулай итеп без хәзер премьераны игълан итәбез. Төкле аягың белән. Клипны карап китик. Карап китик. Кичкада! Что ты вообще ищешь? Ты на сайда того стерегешь? Kizlerinden güldün buğay, kalmadı öfkeler. Al şişke atı güllerim, günde sular sipkenge. Üzülür ele uzegin, min isine düşkende. Al şişke attı güllerin, günde sular sipkenge. Özüler üzegen, min isine düşkende. Hadi ручки! Güllerimden şerşeklerim, karım her gün saklanır. Bəhətlər izgüllərinlə izgə alan şadlanır. Al şişke atı güllerim, günde sular sipkenge. Üzülür ele uzegin, min isine düşkende. Al şişkə atdı güllərin, gündə sular sipkəngə. Ezilər əli üzəgən, min isinə düşkəndə. Şişkelerden taşlarına, zibelle kuzdurlarım. Kizlərin daşqan qatdırı, gün elində şeydə bir qazanlamay. Al şişke atı güllerim, günde sular sipkenge. Üzülür ele uzegin, min isine düşkende. Al şişke atı güllerim, günde sular sipkenge. Üzülür ele uzegin, min isine düşkende. Безнең чираттагы җырчыбыз ул да булса Айдинә. Һәм ул күлмәкләр ярата икән. Бигрәк тә озын күлмәкләргә бик мөкиббән китә. Үземне принцесса итеп хис итәм дип нәкъ сезнең кебек принцесса кебек хис итә икән ул. Озын күлмәкләр кигәндә бөтен кызлар үзен өчен принцесса итеп хис итәдер ул. Тик күлмәк киергә яратмаган очракта хис итмәскә дә мөмкин. Ләкин шуңа да карамастан без хәзер Айдинәнең клибын карап китик әле. Игътибар экраннарга.
oynaysan, arasan da benim bilen, eleniler oynaysan. Senin kebek devadiler, bulsa da bek sirektir. Her balağa şandı eybet, devadiler gerektir. Senin kebek devadiler, bulsa da bek sirektir. Her balağa şandı eybet, devadiler gerektir. Devetiyle devaniyle balışıqan yüzüde, alarның жылы қышығы бізді бәхетлі ете. Сенің кебек деватилер болса да бек сиректір. Her балаға шанды әйбет, деватилер керектір. Сенің кебек деватилер болса да бек сиректір. Her балаға шанды әйбет, деватилер керектір. Деватилер керектір. Киләсе җырчыбыз бәйрәмнәргә кия торган күлмәкләр бик ярата икән. Әйе, biz kızlar күлмәкләре яратабыз киергә. Каршы алабызмы җырчыны? Әлбәттә каршы алабыз. Алия Тухватуллина, сүз сиңа. Шылтыр-шылтыр жырлап кына аккан, килдем әле шишмә янына. Сулар түгел, моңнар җыеп алдым. Белдерәмә минем ушыма шишмәнең ул сулары, тасмалардай озын аппак юллары. Бер кайчан да тынмасыннар җырлары, барып җитсен күңелләргә моңнары, җыр моңнары. Шишмә башы типкән йөрәк сымак, ташлар ярып чыга сулкылдап. Кояш яктыр сында көзге төсле, көмеш суы китә шылтырып моң шишмәнең ул сулары, тасмалардай озын аппак юллары. Бер кайчан да тынмасыннар җырлары, барып җитсен күңелләргә моңнары, җыр моңнары. Шишмә моңы күңелләргә якын, әле аны тыңлап үскәнгә, әллә инде ул чыкканда килеп, моңлы суын учлап эчкәнгә бу шишмәнең ул суларын, тасмалардай озын аппак юллары. Бер кайчан да тынмасыннар җырлары, барып җитсен күңелләргә моңнары, җыр моңнары. Ул шишмәнең бу сулары, тасмалардай озын аппак юллары. Бер кайчан да тынмасыннар җырлары, барып җитсен күңелләргә моңнары, җыр моңнары. Менә кызлар, нәрсә кызык әйме? Нәрсә кызык? Безнең бер туган Расуловлар, берсе күлмәк киергә яратса, икенчесе спорт киеменә өстенлек бирә икән. Бер туган булсалар да, яраткан әйберләрдә төрлелек күзәтелә. Шулай шул. Бу бер дә гаҗәп түгел, дуслар. Нақта шулай, хәзер без Мәдинә һәм Әминә Расуловларны карап китик әле. Каршы алыгыз.
Менә безнең яз да килеп җитте, шулай бит. Яздан соң җәй килә. Ә менә җәйге сарафан киюче кызлар биредә микән? Сезнең белән бер төркемдә Зөһрә Усманова. Ул шуңа күрә җенең җиткәннән көтә. Ул җәйнең җиткәнен бик көтә. Ә инде без, менә без аның җырын экраннардан көтәбез. Шуңа күрә хәзер үк карауга күчәбез. Әгәр кошлар булмаса, күңелсез яшәүләр, актан киенмәс иде авыллар, шәһәрләр, ясый да алмас идек без кар бабайларна. Ничек тә шуар иде җаным белән чаңгы, ничек тә шуар иде җаным белән чаңгы. Әгәр кышлар килмәсә, булса җәйләр генә, өелмәс иде таулар, кызык түгел бердә. Килмәс иде яңа ел, ул килә, килә, әйдә әле каршыла, әйдә әле каршыла, Әгәр кышлар булмаса, күңелсез яшәүләр, актан киенмәс иде авыллар, шәһәрләр, ясый да алмас идек без кар бабайларны. Ничек тә шуар иде җана белән чаңгы, ничек тә шуар иде җана белән чаңгы. Килмәс иде яңа ел, ул килә, килә, әйдә әле каршыла, синдә. Әйдә әле каршыла, синдә. Менә беләсезме? Менә беләсезме? Иң төгәл җавап ул Элина Чеботареваны булды. Җырчы модадан кылышмаска тырыша. Шулай. Шул ук вакытта артык якты төсләр чагылган киемнәрне өнәп бетерми. Нәкъ шулай әле ул беләсезме? Блузка ярата, киң шалбар ярата булып чыкты. Хәзер инде ничебез? Клибын карыйбызмы? Әлбәттә карап китәбез. Элина әйдә, сүз сиңа. Китми күңелемнән минем һич шул сөякле илкәем.
Киләсе ансамбльне каршы алабыз. Ансамбль. Нинди ансамбль ул? Әлбәттә, күрәшулар төркеме. Алайса каршы алабыз. Киләсе җырчыбыз Әминә Сабирова һәм ул күлмәкләр бик ярата икән. Өстәвенә кибеттә яңа киемнәр карау аңа бик ошый. Вот шәп шөгыль бу. Көлмә Байбулаты бу кызлар чынлап та бик киенергә ярата. Hey, шулайдыр шул инде Ясмина. Егет кешегә бу бераз гына күлке тоела, шуңа күрә ачуланмагыз, мин ярыймы? Әминәнең чыгышына күз салыйк. Урамнарда карлар ява, миңа рәхәт күңелем. Чөнки яңа ел бәйрәме, яңа ел көне.
Шулай иттереп, вакыт җитте, күрәсезме? Безнең гаиләбезнең чираты килеп җиткән икән бит. Неле синең иң яраткан киеме нәрсә ул? Мин оверсайз стилен бик яратам. Худи, киң шалбарлар, матур күлмәкләрне мин сәхнә өчен калдырам. Вот, кызык бу. Алайса хәзер инде менә бездәге үзебезнең костюмнарыбызны киеп, оверсайз булмаса да, синең клипны карауга күчик әле. Жырла, жырла дип әйтәсез, сезгә нинди җыр кирәк? Жырла, жырла дип әйтәсез, сезгә нинди җыр кирәк? Эй, сезгә нинди җыр кирәк? Сезнең өчен җырларга сандугач теле кирәк. Ай җаный, сандугач теле кирәк. Уфа Казан юлларының баганалары шыршы. Уфа Казан юлларының баганалары шыршы. Hey, баганалары шыршы. Башларыңа моңнар төшсә, сездә булырсыз җырчы. Ай җаный, сездә булырсыз җырчы. Билгеле булганча, бүгенге безнең темабыз нәни җырчыларның яраткан киемнәре. Ясминә, синең өчен иң уңайлы кием нәрсә ул? Мин костюмнар яратам. Менә шулай, бик кызыклы факт, костюмнар ярата икән безнең Ясминә. Хәзер инде без Ясминәнең клибын, җырын карап китик әле.
Хыялда калсынар Борчулар киенешләр Сурышын ишлар алып Килсен безгә яңа ел Акырдай бәхетле Булсын безнең яңа ел Яңа ел килә безгә Яңа ел килә сезгә Әйдәгез дуслар бүген Бәйрәм итик без бергә Шатлансыннар балалар Әтене туганнар Курантларның көенә Шыңгасыр хыяллар Шатлансыннар балалар Әтене туганнар Курантларның көенә Шыңгасыр хыяллар Курантларның көенә Шыңгасыр хыяллар Ә менә без чираттагы клипта Веснушки төркемен күрә алачакбыз. Әйе, алар барлык төр киемнәрне дә кияләр. Чөнки алар төркем, шулай бит. Төркем булгач, аларга инде бер стильдә киенү зарур. Шулай бит, Ясмина? Ярый, тизрәк аларына карыйк. Кар яуган кышкы урамнарда Әйтерсең ак юрган ябылган Җебети кар кояш нурларында Шундый йомшак чиста бакар Ап-ак кар бөртекләренә Кат-кат мин карап куямын Ап-ак кар бөртекләре Урасынлар дөньяны Ап-ак кар бөртекләренә Кат-кат мин карап куямын Ап-ак кар бөртекләре Урасынлар дөньяны Тып-тын гына ява күбәләктәй Чәчләргә һәм керфекләргә кар Азына шаян җил исеп куйса Әйлән-бәйлән уйный ап-ак кар Ап-ак кар бөртекләренә Кат-кат мин карап куямын Ап-ак кар бөртекләре Урасынлар дөньяны Ап-ак кар бөртекләренә Кат-кат мин карап куямын Ап-ак кар бөртекләре Урасынлар дөньяны Җем-җем килгән нәфис сакалларда Күпме ямьләр матурлыклар бар Мин очар идем шул карлар кебек Күзем белән алчы ап-ак Ап-ак кар бөртекләренә Кат-кат мин карап куямын Ап-ак кар бөртекләре Урасынлар дөньяны Ап-ак кар бөртекләренә Кат-кат мин карап куямын Ап-ак кар бөртекләре Урасынлар дөньяны Урамнарда ап-ак кар, аклык сафлык билгесе. Шушы ап-ак карлар белән барчабызның да күңелләренә аклык кына иңсен иде. Ап-ак кар бөртекләренә
Kızlar, şirattagı duet kimler eken? Ayza һәм Кәримә Мостаева. Азизә хне күлмәкләрен ярата. Кәримә өчен иң мөһиме ул уңайлы кием. Кызларның нинди кием яратуларын клиптан да күзәтергә мөмкин. Aşıp yeri ballanarda algılı kübeler Anım belen oynavada rehdegin bergeler Şişkelerden albagılı takıyalar üremen Oynap şırlap duvar yakta bakıda besemem Bekledim minem kabip duvar yakkı belegen Aşıp oynap yerim balaşağım tüneller Bekledim minem kabip duvar yakkı belegen Aşıp oynap yerim balaşağım tüneller İreklemin kübelekteydi bizge şirimler Mina da bir tuğan yağım bir genel gergene Şişkelerden ağladığı takıyalar üremen Oynap şırlap tuğan yakta bakıda besemem Bekledim minem kabip tuğan yakkı belegen Aşıp oynap yerim balaşağım tüneller Bekledim minem kabip tuğan yakkı belegen Aşıp oynap yerim balaşağım tüneller Bekledim minem kabip tuğan yakkı belegen Aşıp oynap yerim balaşağım tüneller Bekledim minem kabip tuğan yakkı belegen Aşıp oynap yerim balaşağım tüneller Bekledim minem kabip tuğan yakkı belegen Aşıp oynap yerim balaşağım tüneller Дуслар, дускайлар, йылдызлар, йылдызчыклар, безнең социаль челтәрләргә кушылырга ашыгыз, анда төрле уеннар, кызыклы яңалыклар һәм бүләкләр көтә сезне. Кірмей қалмағыз. Барысын да күзәтеп барыгыз. Күзәтеп барыгыз һәм кушылыгыз. Җиңүчене билгеләр өчен Чыгышларны искә төшерәбез. İktibар ekranlara. Al şişke atı güllerim Günde sular sipkenge Özülür ele uzegin Min isine pişkende Senin gibi devletler, bulsa da biksirektir. Karbalağa sandı eybet, devletler gerektir. Senin gibi devletler, bulsa da biksirektir. Karbalağa sandı eybet, devletler gerektir. Şişmenin usulları Tasmalarday uzun opaq yolları Bir koşanda tınmasınlar jırları Barıp jitsin ko'ngillarga Mаңнары
жыр мұңнары. Айрым-айрым еллар шақларда, бірге жырлап ғұмыр етілді. Bir gemim yok benim senin gibi. Nişik de şu var idi, şana bilen şangı. Nişik de şu var idi, şana bilen şangı. Gitme köngülümden minem hiç şol ziyekli ilgeyim. Onda benim sügen halkım, onda sügen enigeyim. Яңа ел, яңа утлар, ho, яңа ел, яңа карлар, ho, сау исән булыйк дуслар, иң якын дуслар. Ой, мойдем, мойдем, мойдем шәшидә, ой, мойдем, мойдем, мойдем шәшидә, мойдем шәшидә, мойдемгә кайгырмагыз безнең яшь гомердә. Зур ышанычлар алып, килсен безгә яңа ел. Акырдай бәхетле булсын безнең яңа ел. Ап-ак кар бөртекләренә кат-кат мин карап куямын. Ап-ак кар бөртекләре урасın var dünyanı. Бәхетлерем минем кебек туган яки бәләгән. Эшем буйлап йөрим балачагым күңелләр. Бәхетлерем минем кебек туган яки бәләгән. Эшем буйлап йөрим балачагым күңелләр. Şiratdagi yulduzchig'imiz kim? Malika Yunusova. Молодец ул. Хит-парадта үз урынын бер кемгә дә бирми. Мәликә, сушиңа. Кем иртүк назлап уята, һәр чак ярдәмдә, ни булса да аңлый белә. Әни әлбәттә йомшак була назлы йөзле, ягымлы сүзле. Дөньяларда юк башкалар, әни шикелле.
çoktan her şok yılmayan en inişik minde şulay onu yaradan yumuşak olan nazlı yüzlü yağımlı süzler dünyalarda yok başkalar en iyisi güler dünyalarda yok başkalar en iyisi güler. Тапшыруны тамамлыйсы килмәе. Тик тәмамларга кирәк, Ясмина. Сау булашырга кирәк, чөнки алда безне киләсе очрашулар көтә. Мин Наиля Славина. Мин Байбулат. Һәм мин исемне Гарифова. Сау булыгыз!